Посмотри на меня. Миңа қара әлі. Миңа қара әлі. Миңа қара. Поклянись мне. Миңа ант ит. Миңа ант ит. Ант ит миңа. Все будет хорошо. Барысы да яхшы булыр. Барысы да яхшы булыр. Барысы да яхшы булыр. Это правда. Бу дөрес. Бу дөрес. Бу дөрес. Кто он? Она. Кем ул? Кем ул? Кем ул? Ул кем? Она моя сестра. Младшая, старшая. Ул минем сіңлім. Ул минем апам. Ул минем сіңлім. Ул минем апам. Ты веришь мне? Сен миңа ышанасыңмы? Сен миңа ышанасыңмы? Сен миңа ышанасыңмы? Он мне не верит. Ул миңа ышанмый. Ул миңа ышанмый. Ул миңа ышанмый. Я не знаю ее, его. Мин аны белмим. Мин аны белмим. Мин аны белмим. Ты врешь? Син ялганлыйсыңмы? Син ялганлыйсыңмы? Син алдыйсыңмы? Син алдыйсыңмы? Дусларым, хәзер инде үзебезгә билгеләр куйык. 7 балдан 10 балга хәтле җыйсагыз, үзегезгә бик шәп билгесе куегыз. 4тән 6га хәтле яхшы. 3 кенә бал булса, күбрәк өйрәнергә тәкъдим итәм үзегезгә. Дусларым, каналга язылуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Мин сездән комментарийлар көтеп калам. Яңадан очрашуларга кадәр